Миңа 100 сумга колбаса, 3 ипи, 1 кило печеньем һәм согыз бирсәле, пожалуйста. Исәнмесез? Миңа 100 сумга 3 ипи һәм 1 согыз бирсәле. Сездән тагын 15 сум. Алло, братишка, сәлам, хәлләр ничек? Ничек яшәп атасың? Күптән күрешкән юк инде. Алло, братан, сәлам, хәлләр ничек? Аяң сынды, что ли? Понятно. Этот, мине авылдан килеп алар, шәһәргә барып кайтасы бар, прямо сейчас вот. Дуслар, айфонга зарядник бармы? Пожалуйста, дусларым кылар. Андроидка зарядник биргизәле, пожалуйста, үләм битне табам уже. Что-то туалетка захотел. Блин, туалетка охота. Братишка, деньги гони. Ауыдыңны 80-90. Булмады инде. Табасылар иде, табасы, йөрәгемнең килә яна.